Витаминдар менән байытылган сәксәк Башкорт дәүләт аграр университеты технологтары милли ризыктың яңа рецебын уйлап сыгарган. Уның составында өстәмә ингредиент буларак талкан менән сәскә хәрәкәте кулланыла. Файдалы микроэлементтардан торган тәмлекәс хакында килә репортаж. Рецепт буенча монда һәрбер граммга хәтле үлчәргә кирәк. Он, һолы талканы, йомыртка, шәкәр, тоз һәм һөт. Сәксәк тәмле, шул ук вакытта файдалы килеп сыккан өчен һәр ингредиентты граммына тиклем үлчәп алырга кирәк. Башкорт дәүләт аграр университетының азык-түлек технологиялары факультеты белгечләре төрле тәҗрибәләр яһап, анализлар алып, фәнни яктан милли ризыктың яңа рецебы витаминдарга бай булуын исбатлаган. Пыльцабнушканы һәм талканны без чәкчәккә кушабыз. Шуңа күрә витаминнар В группасы, ПП, А, С витаминнар килеп чыга. Бу ризык бик файдалы була. Ак һәм углеводтарга бай һолы талканы ла югары уку йортында әзерләнә. Кеше организмына тәэсире ыңгай, матдәләр алмашынуын яхшырта, сәламәтлекте ныгыта, яшәртә. Сәксәктән тыш уны башка кондитер ризыктарына ла кушырга була. Һөҙөмтә куандырырлык. Пешерү технологиясын үзгәртмәйбез, башта кисәбез, шуннан соң жарить итәбез һәм тишкә балы белән җыябыз. Үзем тәмләп караганым бар. Шәкшәктән бал исе килә тәмле һәм бик туклыклы. Сәксәктең яңа рецебына патент алынган. Камырына талкан, сиробына сәскә һәркәһе өстәлгән ризык тиздән магазин кәштәләренә сыгарыла башлау ихтимал. Без хәзер аны киң масштабта җитештерә башларга җыенабыз. Витаминнарга һәм микроэлементларга бой булгач, оңа сорау зур булыр дип көтәбез. Башкорт дәүләт аграр университеты технологтары кондитер ризыктарына биологик актив матдәләр кушып, уларды күпкә файдалырак итәргә ынтыла. Максат изге — республикала сәламәт туклануды пропагандалау. Гөлназ Хайбуллина, Римзат Билалов, яңалыктар, Өфе.